Бәйрәм белән ак халатлы фәрештәләр. Июнь айының 3-нче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Мәгъмүр апаны ни борчый? Наил Сабитов хәрбиләргә машинасын бүләк итте. Бергәлектә көч. Солдатның туганнарын эзлиләр. Азнакай волонтерлары бик тә игелекле. Ә ветераннарыбызга иң зур бүләк, әлбәттә, Маяк газетасы. Корбан бәйрәме якынлаша, хәстәрен алдан күр. Ил иминлеге кем кулында дисәгез, әлбәттә, безнең ир-егетләребез кулында. Азнакай ветераннары ыкта езгән. Гөрләде Сабантуйлар. Сабантуйның күңелле мизгелләре белән Маяк битләрендә. Бары тик безнең газетада гына Сабантуй ярышларының җиңүчеләрен, көрәш батырларын, ат чабышларында һәм Сабантуйның башка ярышларында катнашучыларның, җиңүчеләренең исемнәрен белә аласыз. Шулай ук киңәшләр, телепрограмма, гороскоп, тәмле рецепт, Татнефть компаниясе ярдәме белән янә Азнакайда мәдәни мөхит башланып китә. 17 июньдә шәһәр паркларында азнакайлыларны бер юлы эш күңел ачу урыны көтеп кала. Шулай ук эшмәкәр Рамил Шәйхлисламов ПТП ветераннарын Маякка яздырып, аларга әбүнә бүләк итте. Сезгә дә, кадерле укучыларыбыз, искә төшерәбез. Әбүнәчеләребез арасында Азнакай санаториена юллама уйнатылачак. Бәйгедә катнашу шартлары бик гади. Район басмасына 2023 елның 2нче яртыелыгына 6 айга язылырга һәм квитанцияны редакциягә алып килергә яки azmayak@mail.ru почтасына җибәрергә юлларга тәкъдим итәбез.